Bizning начинающий фермерларга ярдәм итәләр, шәхси хуҗалыкларга ярдәм итәләр, семейно-животноводческий фермаларга, кооперативларга ярдәм күрсәтелә. Личный подсобный хозяйство, шәхси хуҗалыкларга нинди ярдәм күрсәтелә. Слайд. Мини-ферма төзелү бу бит инде безнең районда 2015 елдан эшләп килә торган программа. 4 ел эчендә 138 шәхси хуҗалык район буенча катнашты бу программада. Бик уңайлы. Бу следующий слайд. Монда менә күренеп китә инде. Шәхси хуҗалыктагы сыер санын 5-кә җиткерү, 8-гә, 5-кә җиткерәсе икән безвозвратный субсидия дип әйтәбез инде без 200 меңгә хәтле алып була. 8-гә мал сыер санын җиткерәсе икән 400 меңгә хәтле акчалар кайтарып була бу программа буенча. Икенчесе инде шулай сез тонна алыр өчен ниндидер дә булса племенной тонна аласыз икән субсидия бирелә республика тарафыннан 30 меңгә хәтле. Шулай безнең инде районда да 2 ел буе эшләп килде. Бу елны да продолжаться итә бу программа. Дополнительно шушы тонна аласыз икән республика 30 мең бирсә, район бюджетыннан тагын 15 мең өстәп бирелә. Но бу тонна алган очракта сезгә дөрес итеп оформлять итеп, документ белән оформлять итәргә кирәк бу тоннаны. Күршедән генә киреп алып түгел, документлаштырып, договор купли-продажи белән, перечисление белән эшләргә һәм документларны безгә тапшырасыз, управление сельского хозяйства и республикадан да бездән дә алып була. Если сезнең лейкозлы сыерыгыз бар икән, сез еще шул сыерны да җибәреп, икенче тагын тонна аласыз икән шул сыерга взамен дип әйтелгәндә, дополнительно тагын 10 мең алып була, барысы 55 меңгә хәтле сез субсидия кайтара аласыз үзегезнең малыгызны яңарту өчен. Безнең средний бер бәя тонналарга где-то 90 мең тирәсенә алып була инде. 90-100 мең. Шулай булгач 50% сез моны полностью компенсировать итәләсез. Следующий слайд. Кошчылыкка безнең шулай субсидиялар алып була. Бер баш күркәгә яки казга 100 сумга хәтле алып була. Үрдәккә 80 сумга хәтле һәм шибигә 30 сумга хәтле алып була. Но моның бер шарты бар. Сез 100 баштан да күбрәк кош алырга тиешсез үзегезнең шәхси хатагызга. Например, каз аласыз икән 100 каз, где-то средний 230-тан 280 сумга хәтле йөри бер бәбкә. 28 меңлек каз аласыз икән, шуңа документально оформлять итәсез дә 10 меңгә хәтле сез шул 100 баш каздан кайтара аласыз үзегә субсидия. Бу тоже бик күләмле генә ярдәм дип әйтәсе килә. Следующий инде безнең атка бирелә субсидия, бер кабылга 3 меңгә хәтле алып була субсидия. Следующий. И шулай ук сезнең ихатагызда мал тотасыз икән, анда ел сайын бит инде бирелә торган субсидия, бер мал башка элек 2 мең биреләдер, 2дән дә артык икән 3 меңнән һәм 3дән артык икән 4 мең биреләдер һәрбер мал санына. Бу суммага өстәп сез бит инде елга 2 тапкыр малга прививка сатырга тиешсез. Ул прививканың күләме, стоимость дип әйтәбез инде, за оказание услуги прививка сату 500 сум. Шушы прививка ясатуның 300 сумын дәүләт күтәреп сезгә субсидия иттереп кайтара. Аны инде елга 2 тапкыр ясайлар, менә шушы малга субсидия биргәндә, шул вакытта 2300, 3300, 4300 иттереп шушы субсидияны кайтарырга мөмкинлекләр бар. Дальше. Монда инде без сезгә информацияны җиткереп китәбез. 2014 елда безнең шушы 200 һәм 400 мең алган акчаларда нинди мини-фермаларда катнашкан җирлекләрне барлыгы 39 шәхси кеше катнашты. 9 миллион 800 сум акча кайтарылды районга. Дальше. Тонна алу буенча инде менә безнең Актаны җирлегеннән дә катнашкан 2 шәхси хуҗалык 60 меңлек субсидия кайтарылган. Инде дальше да актив катнашып, менә без бүген дә булды. Ул 2 хуҗалыкта кайда бар безнең шундый күп мал асраучылар, аларга да тәкъдим иттек. Шушы мини-ферма программасында катнашып, үзләренә 200 мең, 400 мең кайтарырга. Кайтарın, пожалуйста, алдагы слайдка. Без дальше. Агростартап программасы безнең республикада Россия күләмендә
эшләп китте 2019 елда. Бу программа безнең үзенең эшен башлап җибәргә авыл хуҗалыгы тармагыннан 5 миллион, теге елның 19 елда 3 миллион бирелсә субсидия, бу елны 5 миллионга хәтле утып була. Бик уңайлы программа, чөнки безнең бик күп программаларда катнашыр өчен уже КФХ булып оформляться ителергә кирәк. И соңыннан гына сез катнаша аласыз ул программада. Бу программада сез үзегезнең катнашып КФХ булмый чыккан килештә уже катнаша аласыз. Документларыгызны туплап җыеп и уткан очракта гына ачарга буласы обязательно бер ай эчендә КФХ. Монда инде 24 бүлектән тора ул, бик күп направлениелар, ТРС, молочный стады, кәҗә, сарык, кошчылык, теплица, куян, шулай ук бәрәңге үстерү, ниндидер зерновой культураларны үстерү өчен шушы грантны кулланып була. Шулай ук сез техника да ала аласыз бу программада катнашып, шушы грантны реализовать итү өчен. Следующий безнең начинающий фермерлар, бу да шулай ук эшләп китәбез диярсез, монда 3 миллионга хәтле алып була бу субсидияны. Шулай ук үзегезнең фермер буларак күреп эшләргә өчен инде. Монда шулай молочная ферма өчен, ферма по разведению овоз, дойных коров, птицефермерлар өчен бу грантны катнашып була. Следующий грант на поддержку семейных животноводческих ферм. Бу грантларны ала алалар безнең уже эшләп килгән начинающие фермерлар, которые хотят дальше развиваться и үзләренең эшчәнлеген тагын да ныграк арттырырга. Моны инде 10 миллионга хәтле алып була, бер шарты сезнең 40%, шушы 10 миллионның 40% үзегезнең счетыгызда булырга тиеш. Бу грантта да катнашыр өчен. Следующий безнең бик күп хуҗалыклар катнашты, государственная поддержка. Бу программа техническая и технологическая модернизация сельского производства, бу инде 60-ка 40 дип безнең телдә әйтәбез инде без. Ниндидер булса оборудование, техника, специальный автотранспорт, грузовой автотранспорт алып безнең авыл хуҗалыгында эшләүче хуҗалыклар катнаша икән. Шушының 40%-ын хөкүмәт сезгә компенсировать итәргә әзер. Шушы программада катнаша. Безнең бик күп хуҗалыклар катнашты. Крестьян фермерлар хозяйстволар бик катнашканнары берничә генә, шулай активно алар да катнашып бу поддержка белән куллана алалар. Дальше. Следующий. Микрозайм диебез инде без бу Министерство экономики тарафыннан реализоваться ителә торган программа. Предоставление микрозаймов для субъектов малого и среднего предпринимательства диебез. Шәхси эшмәкәрләргә бик уңайлы микрозайм 3 елга хәтле арзан процентный ставка белән 5 һәм 7%-ка хәтле сез бу микрозайм белән куллана аласыз. 2019 елда безнең Актаныш районы Татарстан буенча иң күп алучылар микрозайм булып тора. Тукай районыннан соң без 2нче урында 30 миллионга хәтле безнең эшмәкәрләр бу микрозайм белән кулландылар. Если банкларда предпринимательләр өчен средний процент где-то 15-тән дә артык, то бу инде бик уңайлы предпринимательләр өчен микрозайм. Следующий безнең Россельхозбанк 2% белән үзенең яңа продукт тәкъдим итә. На строительство жилья сез үзегез куллана аласыз бу 2,7% кредитны һәм ниндидер дә булса, например, газ кертәсе, юл кертәсе, су кертәсе икән үзегезнең өегезгә, торагызга шушы 250 меңгә хәтле кредит алып куллана аласыз. Бик уңайлы кредит. И следующий жильёга да алып китәм. Безнең жилье буенча да основной 3 программа эшләп килә. Иң беренчесе инде без аны әйтәбез АПК программасы бик күбегез белән. Безнең инде элек АПКда кем катнашаладыр? Только граждане до 35 лет. 2020 елдан бу критерийны алып куйдылар. До пенсионного возраста любой желающий может кулланырга шушы АПК программасы белән. Аның өчен инде сезнең нуждаемыз главное булырга тиеш обязательно. Например, бүгенге көндә стоимость одного квадратного метра 29 мең. Сез үзегезнең яшәүчегезне яхшыртабыз диясез, бу программа белән куллана аласыз. Бер семья, 3 кешедән семья тора икән, моңа безвозвратная субсидия более 1 100 000 кайтартып була.
где-то 3 кишиге или 4 квадрат метр положим, шуннан рассчитывать бізде. Біз көбірек семья членлары екен, 2 балабыз бар екен, тағында көбірек айтарды болады. Екінші программа біздің болып тұрайын, бұл тоже 20-ші жылдан ғана кіріп кетті. Яңа программа строительство жилья, но 3%-қа хатылы по 3%, но бұл шырақта сіз 80%-ын Российская Федерация көтері, 1%-ын муниципалитет көтері, и 19%-ын сіздің ұйышмағыз көтеріге тиеш болашақ бұл программада қатнашқанда. Юрт түзір үшін до 3 миллионов тоже субсидия форматында алып бұла. 5 жылдан соң сіз бұл жильоны по остаточной стоимости, 10% от остаточной стоимости выкупательтерге возможность болашақ. Екінші программа шу, и үшінші программа біздің соципотека. Бүгінгі күнде де біздің документлар әзірлене 24 фатирлы многоквартирный дом түзерге планаштырабыз. Анда енді заявкаларыңызны кіртірге біз сізні күтіп қалабыз администрация екінші этажда. Қайырлы күн, баршамызға да. Етіп кетесім келейінде, біздің Ақтаныш районында 9546 пенсионер бұл ел башын айында. Шының енді 7943-сі біздің еш бойынша қалғандары енді біздің яки инвалидность, яки ятим қалғандар, шының пенсионер. Қалғандары 7943 пенсионеріміз еш бойынша қалғандары енді ятим қалған, яки инвалид болған біздің пенсионерларымыз. Мен 10 жылдық пенсионная кіргенде біздің пенсионерлары біз 7000-ден шәккен артығырағайы. Бүгін күнде көресі 9,5 мың уже, районда халық 36,000-ден артық болса, бүгін күнде 30 мың тересі район халқы біз партайы. Ойсайын біздің Түркі пенсияғына көлемлері 133 миллионнан артық түләне еллық, 19 жылда еллық түләнген пенсия көлемлері 1 миллиард 600 миллион сумнан артық тәшкил ете. Біздің пенсионерларымызға 20 білгіш қызмет көрсетті. Ақтаныш районынан тыш енді біздің тағын Әгірже Менделеевский, Мензелі Муслим Тоқай районы һәм Шаллы шәһәрендә 218 мың пенсионерға тағын 6 түр қызмет бойынша біз енді тағын қызмет көрсетеміз. Мұнсы енді статистика. Яңалықларға келгенде біздің ел башынан 1 январдан 6,6%-қа страховой пенсиялар артты. Bütün özlemlerinde bu 1 январда болды. Bu 7,5 пенсионерларыбызға қағылды, ішлемей тұрған пенсионерларыбызға ихтибар еттіңіз 7,5 тересі. 1 августтан енді біздің ішлемей тұрған, ішлей тұрған пенсионерларға орташақ бойында 4,400 тересі тәшкил етті. 1 февральдан біздің 3%-ға тағын артты, 3 түрлі бірге әзір етіп кетен бұрын санап еді балышылар. Біздің райында 2842 кіші нашыларға еді көлем артты 3%-қа. Набор социальных услуг, бүтініз білеміз, дару ел ақшасы әм санаторно-курортный лечение дейбіз, нашыл көлемі 3% артты. Hem материнский капиталға 3% артты. Бірінші елдеңді индексация болмады материнский капиталға. Мұнсына енді таған тоқталып кетен. Бүгін күнде материнский капитал көлемі 466,617 сом тәшкил ете. Январда енді бүтінімізде президент посланиесын қарадық, қанда өзгерішлер кірі, әлі бүгін күнде күшінде түгін, мұна шонда яқтыртып кетесін келі, мұнлайынша аңлайшылық болды деп етесін келі. Кімдердің екінші баласы яңа елға қәтлі туған, бұл 1 январ 20 елға қәтлі. Алардың ана капиталы 466,617 сом тәшкил ете. Кімнің бірінші баласы туа яңа елдан соң уже бұйылны, аларның ана капиталы тоже самый 466,617 сом тәшкил ете. Әйінде екінші баласы туа екен яңа елдан соң уже 616,617 су болашақ. Бұл ебет кіна ерден болып тұра. Ана капитал программасы біздің 2007 жылда бұл ішләп кеткен еді. Бүгін күнде 2200 кішіге яқын бұл сертификат уже берілді. 820 миллион сумға
rayonda уже yardım ko'rsatildi. Mana aytib ketira kerak. 95% uy tuzilishini qo'llandi. Mana ko'rasiz. Praktiski 800 millionga bizning yoshlarga uy solarga yordam ko'rsatildi. Ondan so'ng bizning 1-apreldan tag'in kiritildi государственное пенсионное обеспечение. Alarga 7%, 2% bu yilda alarga 7% kiritildi. Bizning endi bazaviy ulush pensiyalar bor endi. Былтыр 5200 тирәсе булса, bu yilda endi 5686 сум тәшкил итә. Bu endi bizning pensiyalarga влияет. Андан соң endi bizning oğul hocalarında işlegen nadbafka var ya, özgürlüğe 25% üsteleydi. Şunun kölemin arttırığa yardım etti. Oğul hocalığa nadbafkasına gelgende, bizning rayonda bu nadbafkani 2230 kişi aldı bu mümkünde. Былтыр көлемі 1333 сум болса, енді мына жыл пенсия базовый өлеш арты себепті аларына 1421 сумға тәшкил етті. Мұның бұл ауыл қожалығы надбақсы алу енді біздің төп үш условиясы бар. Біріншісі енді ауыл қожалығы ұйымшаларында эшләү. Екіншісі bu mümkünde надбавка белгілерінде эшләмәскә тиеш безнең пенсионер һәм авыл җирлегендә тору. То есть, например, бездә даже эшләп өстәмә ала икән, шәһәргә күченеп китсә, бу өстәмә югала. Менә шундый моменты бар. Аннан соң инде безнең түбән керемле пенсионерлар бар. Бу безнең бу мөмкиндә 768 кеше районда бар. Аларга федеральный социальный заплата без өстәп түлибез инде. Безнең прожиточный минимум пенсионеры 8232 сум тәшкил итә. Бу инде 17 елда расланган, менә 14 ел буе менә такой үзгәрешсез тора. Ну инде үзгәреш булмау кызганыч, конечно, но менә берничә Приволжский районда, регионда, то есть районда берничә регионда наоборот төшү күзәтелә. 8900-дән 7900-гә чыкканнар да бар. Инде ул ягы бар, Аллаһка шөкер, хәтта бер киметмәделәр. Аннан соң biz инде президент посланиесында инде үзегез ишеттегез. Конституция үзгәрешләр кертү турында, анда ежегодная индексация на постоянной основада дип куярга, 8-дәдер берничә еллык 5000 генә өстәлде индексация булмады. Инде монысы как пенсионный фонд җитәкчесе булат göründü. Мен астаттан шта сайлау комиссия рәисе булып торам инде. Менә Алла берсә шушы елда сайлаулар була. Инде бөтенлегезне дә көтеп калам. Безнең пенсионерлар актив катнашыр дип уйлыйм. Шундый үзгәреш кертү сәбәпле. Аннан соң нәрсәләрне әйтеп була инде. Менә бу авыл җыеннарында бөтен районда йөреп чыктык. Практически булмаган авыллар булмады. Самый кешене кызыксындырган сораулар көн кадагында торган дип әйтим инде. Индексация булды. Менә тагын бер кабатлап әйтәм, эшләмәй торган кешеләргә индексация кагылды. Кеше килә, мин январьда, декабрьдә туктадым, октябрьдә туктадым, ноябрьдә туктадым, мин пенсия күләме артмады дип, аның тәртибен сөйләп китәм. Кеше эштән туктагач, например, декабрьнең 31 белән кеше увольняться, аның инде индексация ясала 4-нче айга, то есть январь, февраль, март, апрельдә ясала индексация, январьдан башлап 1-нче айны соответственно апрельдә уже. 3 ай өчен килә индексация, аннан соң тиешлечә китеп бара инде. Икенче сорау юл акчасы. Нигә бетерделәр дип ансы бөтенсе нигәдер пенсионный мөрәҗәгать иткән буенча ул инде сорау судбашта калган, кесим килә. Шалтыраталар да, даже хатта язалар, мөрәҗәгатләр бар, инде искәртеп китәм, юл акчасы инвалид булмаганнарга, ансы социальный защита аша. Аннан соң безнең эшләгән пенсионерларга индексация бар. Әйтеп китәм,
Avgust ayında bizden korrektirovka yasalar. 19 yıl için işlegen gerek akçaga qaraganda 1 avgustda korrektirovka yasalar. Опять-таки 3 балдан артып turdi. То есть bu yılda evet zarpat bilen şu sayıldı. Üsteme 250 so'm, 260 so'm tashkil etishadi. Bu 1 avgustda.